Хайрликен, выборы прошли спокойно, организованно, в строгом соответствии с законом. Узек сайлау комиссиясы рейсы Андрей Кондратьев икинчи тәулеген йокламаган, әммә сайлауға нәтиже ясамыйча булмай. Бүген кәйеф һава торышына туры килә торгандый, аннары нәтиҗәгә күчә. Республикада сайлау ашык, гадел һәм тыныч узган. Участокларга 2,96,938 кеше килә. Бу барлык сайлаучыларның 71,63%. 2019 елда депутатлыкка кандидатлар өчен 70% кеше тавыш биргән була. Всероссийская политическая партия «Единая Россия» 76,75%. Политическая партия «Коммунистическая партия Российской Федерации» 10,54%. Политическая партия ЛДПР, Либерально-демократическая партия России, 4,41%. Политическая партия «Новые люди» 4,21%. Партия «Справедливая Россия. Патриоты за правду» 3,27%. Республикада партия исемлекләре буенча Бердәм Россия үзе өчен рекордлы 76,75% тавыш җыйган. Икенче урында КПРФ, ЛДПР һәм Новые люди 4%-тан артыграк, Гадел Россия Патриотлар дөреслек өчен фиркасендә иң аз күрсәткеч. Жалоб от партии кандидатов на выборы депутатов Государственного совета не поступало. Партиялардан депутатлыкка кандидаттардан шикаят булмады. Үзәк сайлау комиссиясына 27 мөрәҗәгать кабул иттек. Кайнар элемтәгә 700 тапкыр шатраттылар. Барысына да җавап бердек. Сайлау барышына зыян китерердәй хокук бузу очраклары күзәтелмәде. Беренче мәгълүмат буенча Бердәм Россия партия исемлегеннән Дәүләт Советында 44 урын ала, КПРФ 6-ны. Бер мандатлы округларда да күпчелек Бердәм Россия партиясе вәкилләре җиңә. Шулай ук яңа парламентта ЛДПР һәм Новые люди фиркаларыннан 2 вәкил, Гадел Россия Патриотлар дөреслеге өчен партиясеннән 1 депутат, шулай ук үз-үзен тәкъдим итүче 2 кеше үтә. Впереди большая работа об организации фракции, формировании органов Государственного совета, комитетов. Мы будем предлагать подготовленных людей на эти должности, чтобы ни на минуту не останавливать эту поступь нашей экономики и еще больше усиливать внимание работе с людьми. Партия «Новые люди» на выборах в Госсовете в первый раз участвовала. Новые люди партиясы Дәүләт Советына сайлауда беренче тапкыр катнашты. Бер мандатлы 2 округта жеңеп парламентка үтә алдык. Без сайлаучыларга ышаныч өчен рәхмәтле. Мы прошли Госсовет Республики. Шулай итеп, Дәүләт Советының яңа составында 5 партия вәкиле була, 199 депутат сайланган. Чистай районының 34-нче округында сайлау барып чыкмаган. В этом одномандатном округе ко дню голосования остался только один зарегистрированный кандидат депутаты. Сайлау көнене бу округ буенча бер генә теркәлгән кандидат кала. Закон буенча тавыш бирү көнендә округтан депутатлыкка бер генә кандидат була икән, сайлау уздырыла алмый. Ул 1 декабрьдә узачак. Башкалада сайлау тыныч уза, сайлаучыларның 54,5% тавыш биргән. Выборы прошли с буквы закона. Сайлау закон буенча үтте. Гадәттән тыш хәлләр булмады. Сайлау участокларында 200 тоннага якын азык-төлек сатыла. 211 мең кеше җәмәгать транспортында бушлай йөргән. Дәүләт Советының яңа составына тәҗрибәле, казанлыларга яхшы таныш җитәкчеләр керде. Яңа парламент өчен тавыш биргән һәркемгә шын күңелдән рәхмәт әйтәм. Иртәгә Татарстан Үзәк сайлау комиссиясының утырышы узачак. Анда сайлау нәтиҗәләрен раслыйлар. Ә Дәүләт Советы депутатларының яңа составта беренче утырышы инде киләсе атнага булыр дип көтелә. Гөлнәс Сәйфетдинова, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы.